Тик калган эшкә кар ява, кайбер йортларда капиталь ремонт эшләренең төгәллеген көтеп тормады. Бу табигать тотты да суытты. Бүгенгә республика буенча 18 өйдә төзекләндерү эшләре тәмамланган. Шуларның 2-се Казанда, калганнары Яшелүзән белән Питрәч районында тулырак алдагы материалда. Фрунзе урамындагы 7-нче йорт бу. Ут кыйммәт булса да сәламәтлегем кадерлерәк ди Галимҗан абый. Шуңа да көне төне җылыткыч эшләтә. Фатирда әлегә җылы түгел турбасы да юк. Аны әле бүген генә эшчеләр кисеп китте. Ә җаннар җылы көтә. Җылыны бөтен дом көтә. Бөтен дом көтә, ничек көтмәсен. 13-нче катта яшәүче Валентина әбинең дә турбасы киселгән, өмете өзелгән. Ялгарга килмәсләрме дип аяк тавышы ишетелгән саен ишек ачып карый, әмма аңа бүген дә кермәделәр. Монда яшәүчеләр сүзенә караганда ремонт 2 атна элек башланган. Ремонт эшләрен бәлки тизрәк тә төгәлләрләр иде, фатирларга эләгүе читенрәк. Килеп тә өйләрендә тота алмагач, андыйларга идарәче компания белдерү язып калдырган, шушы 1-2 көндә өйдә булуларын үтенеп. Хәер, өйдә булганнар да ишек ачмый, сәбәбен башбаштаклык дип аңлаттылар. Руководителей нет. Никто не смотрит, чего они делают, как они делают. Это полнейшее безобразие. Булай барса ремонтны яңа елга кадәр дә бетерә алмаслар дип хафалана халык, шуңа да кайберләре эшләрне язга күчерүне сорый. У многих же дети, старики, уже холодно. Җылыны кайчан бирерләр? Сорауга без дә җавап таба алмадык. Белдерүдә күрсәтелгән номер буенча шалтыраткач, җаваплы затлар 40 минут эчендә килергә вәгъдә иткән иде. Әмма шуннан соң телефонны алучы булмады. Объявление не повесили, что начался ремонт. Мы жили в саду, я даже не знала. Сафиуллин урамындагы 6-нчы йортның 2-нче корпусында да шундый хәл. Монда ремонт турында зур гына белдерү элеп куйганнар куюын. Әмма эш кайчан башланып, кайчан төгәлләнәчәк, бер Ходай гына белә. Ну, долго идет очень. Бик озак эшлиләр. Турбаларны гына да 5 көн алыштырдылар. Әле сантехникага тотынмаганда. Салкыннан интеккән халыкка җылы хәбәр. Тагын 2 көннән турбаларга эссе килә башларга тиеш. Среду 25 числа планируют. Җылылык системасын тикшерү 25 сентябрьгә билгеләнгән. Бар да әйбәт булса, җылы бирә башлыйбыз. Чаллыда да җылыны 25-на кадәр бирергә ышандыралар. Кайбер йортларда фасад яңарту кебек эшләр калса да, турбалар буенча сорау юк. Капиталь ремонт төгәлләнмәгән йортлар республика буенча 18-гә җыела. Алар Казан, Яшелүзән һәм Питрәч районнарында. 30.09 поставим задачу, чтобы эти работы были завершены. Эшләрне 30 сентябрьгә кадәр төгәлләү һәм аларга җылы җибәрү бурычы куелды. Калган эшкә кар ява ди халык. Шулай булды да. Рәмзилә Гафиятуллина